Илдус абый әкрен, микрофоннар кабынган. Илдус матур гына елмай да алга атла. Дания апа сезнеке дә кабынган. Беләм, Алсу. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар! Исәнмесез! Равил Шәрәфи иҗатына мөкиббән булып, ошбу залны тутырып килгән хөрмәтле театр сөючеләр! Әгәр дә татарның үз календаре булса, ул анда бүгенге көнне, ягъни 5 апрельне һичшиксез Кызыл хәрефләр белән басар иде. Чөнки нәкъ менә бүген, тик моннан 85 ел элек, дөньяга Равил Шәрәфи исемле сабый аваз сала. Һәм шул көннән башлап, аның фани дөнья буйлап сәяхәте башлана. Һәм бу гади генә сәяхәт түгел. Бу атаклы Дон Кихотның ил гизүенә тиң. Бу нинди көй дип сораган идегез, Илдус абый. Бу Минкусның Дон Кихот балеты музыкасы. Беләм, энем. Әле алай гына да түгел. Бу Шәрәфи гимны. Һәм бүген миңа калса, иң мөһим сүз инде әйтелде. Равил абый белән Дон Кихот янәшә куелды. Ни өчен дигәндә, беренчедән, бу легендар артистыбызның гомер буе хыялланып, уйный алмый калган иң мөкатдәс роле. Икенчедән, ә бәлки беренчедәндер, ул үзе дә шул Сервантесның Дон Кихотына ошаган түгелме соң? Шулай, энем, шулай. Мин Равил аганың бик күп юбилейларын хәтерлим. Илдус, Равил юбилей дигәнне яратмый. Ул бу очрашуларны хисап кичәсе дип атый. Шулай, шулай, шулай. Алайса болай дип әйтәбез инде. Мин Равил аганың бик күп хисап кичәләрен хәтерлим. Ул аларның һәрберсендә Дон Кихот ролен уйный алмый калуына үкенә. Ләкин ул бер нәрсәне аңлап бетерми. Әгәр дә аңа ул рольне биргән булсалар, ул бит вакытлыча гына шул рольне уйнаганда гына Дон Кихот булыр иде. Ә болай тормышта мәңгелек Дон Кихот. Әйе, чыннан да, ул нәкъ романда тасвирланганча кыю, тик гадел, авантюрист, тик самими. Ягъни идеаль артистның нәкъ үзе. Ә мин аны әҗәл дип йөри идем. Шулай. Равил Шәрәфи булган җирдә мистикасыз булмый. Мисалга аның узган юбилей, ай, гафу итегез, хисап кичәсен генә алыйк. Әйе, әйе, хәтерләсәгез, анда да нәкъ бүгенге шикелле матур итеп җыелдык, залда аншлаг башладык. Рауль абый сүз алды һәм кызып киткән бер мәлдә янгын сигнализациясе кабынды. По техническим причинам произошла диюгә, Рауль абыйның акаеп бер каравы булды, тавыш тынды. Шул вакыт Равил абый, Ничего не произошло, иди ты к черту, диде. Алайса, әле бүген дә хәлләр булачак икән. Хөрмәтле коллегалар, бик мавыгып китмик әле. Бик мавыгып китмик, чөнки тамашачы безнең акыл сатканны тыңларга дип түгел, яраткан артистын күрергә дип килгән. Килгән дә бит, ә Равил әлегә үзе юк. Соң игълан итсәк, чыкмый хәле юк аның. Энем, аның үз акылы үзе белән йөри. Кызык, быел нәрсәгә атланып чыгар икән? Нәрсәләргә утырган иде элеккеге юбилейларына, Илдус? Дания апа, хөрмәтле коллегалар, әйдәгез әле бергәләп, менә узган кичә ничек башланып киткәнен экраннан карап узыйк. Әйдәгез. Равил Шәрәфиев 70 яшьлегенә багышланган кичәгә атка атланып килде. Аңарчы дөягә, ишәккә дә атланып килгәне булды. 75 яшенә сәхнәгә велосипедка атланып килеп чыкты. Инде бу юлы аны нәрсәгә утырып килер дип көтәсез? Равил абыйны мин уйлыйм, юбилеенда сәхнәсеннән килеп чыгар дип. Мерседеста утырып чыгуын уйлыйбыз инде. Равил абый бу юлы матай белән чыгар инде. Хуҗа Насретдинның ишәген бирегез дә, яшьлегенә кире кайтсын. Минемчә шулай. Миңа калса, ул бөтенләй юбилеена килмәс. Ә ул, кадерле дуслар, 80 яшьлегенә сәхнәгә нәкъ авыл малайлары шикелле агач атка атланып чыкты. Инде бу юлы бирегә ничек килеп чыгар, беркем дә белми. Шулай итеп, игътибар! Сәхнәдә Татарстанның һәм Россиянең халык артисты, республиканың Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Равил Шәрәфи! Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм кунаклар, хөрмәтле безнең иң танылган шәхесебез Минтимер Шәрипович. Менә монда бу юлы нәрсәгә атланып чыгар икән дип сөйләштеләр. Үз аягың белән чыгуга җитми икән. Шул сәхнәгә атлап чыгарык аягыңнан һәм аннан вакытында чыгап китә белгән акылыңнан аермасын Раббым. Рауль абый, моннан нәкъ 10 ел элек булып узган кичәгездә сезгә берничә сорау биргән идек. Инде шул ук сорауларны янә кабатлыйбыз. 10 ел эчендә фикерегез ничегрәк үзгәрде икән? Ә без экранга карап, чагыштырып барырбыз. Шулай итеп, Моңа кадәр сез кабул иткән иң кыйммәтле бүләк. Безнең иң хөрмәтле беренче президентыбыз Минтимер Шәрипович Шәймиев тарафыннан бирелгән фатир. 10 ел элек ул сорауга ничек җавап бирдегез икән, карыйк. Кадәр сез кабул иткән иң кыйммәтле бүләк. Менә әле без кузгалып киткән йорттагы фатирым. Аны миңа президент Шәймиев бүләк иткән иде. Яхшы. Рауль абый, ә иң кадерлесе нинди бүләк ул? Анысы Аллаһ тарафыннан миңа бүләк ителгән хатыным Раушания. Экранга карыйк. Ә иң кадерлесе? Хатыным, анысы Ходай бүләге. Артист сәхнәдә образлар исеме астында яшәргә мәҗбүр. Хөр күңелле Шәрәфигә бу нигә кирәк? Хөрлегемне тагын да ныгытыр өчен. Моңарчы ничек җавап бирдегез икән? Штирлиц исеме астында яшеренеп яшәгән Исаев кебек, артист та образларга качып яши. Хөр күңелле Шәрәфигә бу нигә кирәк? Хөрлегемне саклар өчен. Равил абый, күңел картаймый диюләре дөресме? Дөрес тә. Менә элегрәк мин яшь чагымда уйлый идем. Әгәр кеше картайса, күңеле дә картайса иде, гел яшь кала дип әйтәләр дип. Мин әйтәм, ул яшь булса, үләсе килми башлый бит, дип. Шуңа күрә ул да картайсын дип теләгән идем. Хәзер бераз фикер үзгәрде. Чөнки үзем картайдым да, минем күңелем үземә караганда картарак тоела. Рауль абый, ун ел элек бу сорауга ничек җавап бирдегез икән, ә? Күңел картаймый диюләре дөресме? Дөп-дөрес. Мин гомерем буе картлыктан куркып яшәдем. Менә әйтәм, кеше картайса, аның күңеле дә картайса иде. Картайган саен хәзер икенче фикергә киләм. Ә ярый әле Алла саклаган, күңел картаймый. Күңел картайса, хәзер яшәүнең бер кызыгы булмас иде. Рауль абый, ә менә 85 яшьлек тәнегезнең күңеле ничә яшьтә? 90-да. Экранга карап алыйк. 75 яшьлек тәнегезнең күңеле ничә яшьтә? Минем яшьтән нәкъ 52 яшькә яшьрәк. Мин 23 яшьтә театрга эшкә урнаштым. Күңелем ул чакта нинди булса, хәзер дә шул. Үзгәргән. Әгәр дә кая теләсәң, шунда илтә торган машина килеп туктаса, нинди маршрут сайлар идегез? Мин гомер буе хыялланам иксез-чиксез галәм киңлекләренә очарга. Әгәр дә шундый машина килеп чыкса, хатынымны алып, икебез бергә очып китер идек. Һәм Анда киткәч, кайтып булмас сыман тоела. Без киткәннән соң кешеләргә мәшәкать тә калмас иде. Экранга карыйк. Кая теләсәң, шунда илтә торган автомобиль килеп туктаса, нинди маршрут сайлар идегез? Менә яшьрәк чакта бер әңгәмә вакытында миңа сорау бирделәр. Чит илдә булганың бармы дип. Минем булганым юк, юк дип әйтәсе килми. Аның каравы Үлгәч, минем җаным бөтен галәм киңлекләрен урап йөрер, дидем. Әгәр дә инде шундый хәзер транспорт килеп чыга икән, тере вакытта галәм киңлекләрен урап кайтыр идем. Шулай ук. Әйе. Афәрин, Равил абый. Афәрин, Равил абый. Сез нәкъ шул ук, ләкин кабатланмас Шәрәфи. Равил абый, ә хәзер хөкүмәт тәбрикләвен кабул итегез. Татарстан Республикасы Рәисенең тәбрикләү хаты килеп иреште. Мөхтәрәм Рауль Шиһап улы, сезне 85 яшегез тулу уңаеннан чын күңелдән котлыйм. Мәшһүр артист, легендар Щепкинчылар мәктәбенең иң күренекле вәкилләреннән Берсе буларак, сез республика тамашачысының олы мәхәббәтен казандыгыз. Гаять бай иҗатыгыз өчен лаек булган дәүләт бүләкләрегез һәм мактаулы исемнәрегез кебек үк халыкның ихлас яратуы, күпкырлы көчле талантка, иң югары камиллек дәрәҗәсенә җиткерелгән актерлык осталыгына ия булуыгызның ачык дәлиле. Яшәү дәрте ташып торган күркәм холык-фигылегез, сирәкләргә генә бирелә торган Очкынлы юмор һәм тәэсирле драматик хисләр белән сугарылган нечкә психологизм, һәр нәрсәне җиренә җиткереп эшләү сәләте, болар барысы да сәхнәдәге уңышларыгызның, һәр ролегез җанлы, чын, ышандыргыч булуының нигезен тәшкил итә. Күңелле форсаттан файдаланып, күп еллар дәвамында нәтиҗәле эшләвегез, Татар халкының мәдәни традицияләрен саклауга һәм баетуга олпат шәхес буларак, катлаулы да, мактаулы да максатка, җәмгыятьне әхлакый һәм рухи яктан тәрбияләүгә зур өлеш кертүегез өчен сезгә олы хөрмәтемне һәм рәхмәтемне белдерәм. Шунысы куанычлы, сез бүгенге көндә дә сәхнәдә театр дигән мавыктыргыч дөньяга, язмышыгызга язылган, йөрәк кушуы белән сайланган һөнәрегезгә Тугры хезмәтегезне дәвам итәсез. Тамашачыларыгызның алкышлары залларда әле тагын озак еллар буена тынмасын. Аларның җан җылысына, яратуына җавап итеп, илһамланып, иҗат итәргә язсын. Тирән ихтирам һәм үзегезгә, гаиләгезгә иң изге теләкләр белән Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Рөстәм Нургалиевичка үземнең тирән рәхмәтемне белдерәм. Шул хәтле матур сүзләрне ишетергә кирәк бит. Рәхәт. Ә хәзер сүз Татарстан Республикасы Дәүләт Киңәшчесе Минтимер Шәрип улы Шәймиевка. Рәхим итегез, Минтимер Шәрипович. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без күптән түгел генә Тазетдиновның шушында юбилей кичәсен бик матур иттереп уздырган идек. Минем бүген бер шик төште. Бүгенге бу кичә башланыр микән, юк микән диеп. Чын күңелемнән әйтәм. Чөнки мин бүгенге юбилярның ничек иптәшен яратканын беләм. Аның көнләшкәнен дә беләм. Ул бит ни өчен озак чыкмый торды бүген? Мин чәчәк күтәреп кердем. Әйтсәм әйтим инде. Кеше белән без бергә утырдык, мин аңа чәчәк тоттырдым кулына. Ә, шуны тоттырганда бөтен синең язганнар искә төште. Син бит аны үзеңнең язуларыңда әйтәсең. Бу ул минем өчен хатыным гына түгел, ул минем сөйгән ярым, и минем иң курыкканым, ул сөяркә булып калмасын иде. Дип әйткәнең. Шулай бит? Әле алай гына да түгел, әни дә ул минем. Аз хәзер йомшартасың гына килә инде. Мин әби турында уйламадым. Чәчәкне рәхәтләнеп кулга тотып, әйтәм, ул моны күргәч чыкмас бүген. Менә каршыбызда утыра. Әле чәчәкне алып та киттеләр безнең. Син алдырткансың аны. Мин әйтәм, бу көнне чынлап яратам икән, көнләшәм икән дип, чәчәкне алып чыгып, күтәреп тапшырдым. Мин әйтәм, нәрсә булса, шул булыр. Язмыштан узмыш юк. Чәчәк. Шәрәфи, Шәрәфи, Равил есть Равил. Шул чәчәк монда килеп җиттем уже. Шул мин биргән чәчәкне монда китердегезме уже? Белмим, ансы микән ул? Анда чәчәк түгел әле ул. Юк, анда ни, миннән башка җегетләр тоже бар иде, ә? Менә шуны әйтәм шул. Син, син, син бүген дулкынланып, онтып җибәргәнсең үзеңнең биргән антларыңны. Шулай идең бит. Шулай дип язгансың да, мин аны укыдым да. Минем хатыным сөяркә булсын. Минем өчен дидең. Әйе. Ул синең өчен сөяркә булгач ул. Сөяркәне бөтен кеше сөя. Ул бит тәк дамал уйлап чыгарылган, тәк дамал уйлап чыгарылган сүз түгел ул. Ул минеке генә бит. Шулай тыела ул. Инде Инде син дә ялгышкач, монда белмим инде без калган мужиклар нәрсә уйладыр каладыр, а? Буталып бетерләрме? Юк, без уйладык моңынчы бута алмыйбыз диеп. Менә син хәзер бутадың. Шундый артист булырга тиеш. Шундый шәхес булырга тиеш. Тормыш бит ул катлаулы. Безнең тормышта бөтен халыкыбыз ярата торган, халыкыбыз ышанып, аны инде күрәсе килеп, ничек фикер йөртә, ничек тормышның катлаулы сорауларына җавап бирә икән бу диеп, моны килеп карау, өйрәнү бигрәк тә инде юбилей көннәрендә булса, ныклап тыңлап та утырсаң, бу бик зарур мәсьәлә, вакыйга дип әйтер идем мин. Чөнки синең ул яктан үз фикерең бар, үз кыблаң бар. Мин шуңа күрә дә сразу чәчәк күтәреп барып утырдым. Инде Ходаем ахыры хәерле булсын инде. Анысын әйтергә дә куркам инде. Ну, менә шушылай әйткән сүзең язган сүзең, карашың безнең йөрәкләргә, менә без өйрәнгән инде сине яраткан өчен, сине җитди кабул иткән өчен, моны мин бүген әйтмичә калмыйм. Халык белеп торсын. Халык белеп торсын. Рушанияга да яшәве җиңелрәк булыр. Шуңа күрә менә рәхәтләнеп яшәгез. Шулай ук яратышыгыз. Моннан соң инде бөтен кызыгып йөргән җегетләр, алар алар аңлар, аңлый инде моны. Аңладылар дип уйлыйм мин моны. Иң мөһиме менә шундый булып тугансың. Халык шушы чаклы халык җыеп, яраткансыз, сезне яратканга без киләбез. Бу бик зур бәхет безнең тамашачыларыбыз өчен. Шушындый шәхесләребезнең булуы. Мин моны чын күңелемнән әйтәм. Чөнки мин үзем беренче класстан алып татар, татарча укыган бала. Аның нәрсә икәнен беләм. Шуңа күрә менә синең тарафтан әйтелә торган хатын-кызларга карата булган мәхәббәт ничек булырга тиеш, ничек син аны тоясың, башка хатын-кызлардан ничек аерасың, менә шуларны берничә җөмлә белән язып, әле мин аны ярый таптым әле. Акыл өйрәтәсең. Аңа дөрес, чөнки аңа аны аңа колак салмыйча булмый. Менә шулай дип әйтер идем мин. Инде шушындый шәхесләрнең булуы мондый кеше күп була алмый ул. Әле тагын бер безнең тормышта бер ни булган икән. Очрашу дип әйтим инде. Без икебез дә бер вакытта сельхозинститутка экзамен биргәнбез икән. Ул да керәсе килгән бер елны ул. 54 нче ел ул. 54 нче елда. Түгел, син бит, син бит анда әйтәсең, значит, Шәймиев артыннан химияне бирә алмадым диеп. Минем бөтен документ бар. 54 ел. Мин, мин аны башта ишеткәчтән инде шул чаклы борчылган идем. Мин әйтәм, зря үзем үткәнмен, синең белән бергә артист та буласы калган. Анысы әйтүе авыр. Җиңелрәк булыр иде. Кемгә ничек? Кемгә ничек? Чынлап әйтәм, менә халкыбызның шундый зирәк, акыллы, бит акылсыз булмый андый эшләрне эшләп. Менә халкыбызның бөтен әһәмиятен яулап алып, игътибарын яулап алып, менә шулай иттереп, һава торышы нинди булуга карамастан, яз ничек килүгә карамастан, менә шулай иттереп киләбез бит рәхәтләнеп. Карыйбыз, горурланабыз бит. Горурланабыз. Моннан да менә бит инде күптән түгел генә бергә сезнең кулга кул тотышып эшли торган Таҗетдиновның юбилеен уздырдык бит матур иттереп. Күп түгел бит мондый җегетләр. Менә күп артистлар арасыннан дөресен генә әйткәндә, данлыклылары инде РСФСРның да халык артистлары булып, үзебезнең республиканың да халык артистлары булып танылган мондый данлыклы, акыллы, зиһен йөртә торган, безгә тәрбия бирә торган. Чын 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 күңелем белән әйтәм мин моны. Ул бит без әйткән әйбер, без көн саен әйтәбез. Инде теге властьта эшлисеңме, кайда эшлисең, эшең шул булгач эшләтергә дә кирәк. Но сез әйткәнне халык күбрәк тыңлый. Күбрәк йөрәгенә сеңдереп калдыра. Менә моның әле без кайчагында аңлап та бетермибез. Нинди сезнең ролегез зур халык белән сөйләшү өчен үзегезнең фикерләрегезне җиткереп, сеңдереп калуыгыз. Элек-электән үк безнең инде юморист артистларыбыз элек-электән сагынып киләбез бит. Һаман фәлән спектакльдә ну, шушы хезмәтне булдырып чыга алганыгыз өчен мин сезгә Кем генә моның белән шөгыльләнмәсен, чын күңелемнән, бөтен халык исеменнән, шундый рөхсәт булса, баш иеп, инде бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Озак гомер, матур иттереп яшәгән. Юк, чыны да шулай бит. Менә инде Әлдермештән Әлмәндәрне куйдылар. Куйдыгыз бит инде. Минем уйлавым буенча, ну, аны сез дә шулай уйлыйсыз инде. Безнең яшәгән бу заманыбызда мондый әсәрнең туганы юк иде әле. Чөнки бу әсәрнең драматургын да әйтик. Кем генә нинди өлешен генә язмасын, кем нинди генә өлешен башкармасын, һәрберсе безнең иң күренекле даһи язучыларыбыз һәм артистларыбыз. Менә исегезгә генә төшерегез. Һәрберсе шундый. Туфаннан алып. Барыгыз да менә шундыйлар бит. Бу Аллаһы Тәгалә үзе халыкка бүләк итеп биргән кебек шул. Чын да шулай бит. Шушындый әсәрнең тууы без исән чакта, безнең гомердә. Инде бездән соң аны безнең балалар, балаларның балалары менә шулай тыңлап утырырлар дикъкать белән. Андый әсәрнең булганы юк иде бит. Кем менә кайсы яктан гына карасаң да. Нинди артистлар уйнаган, нинди драматурглар аның, нинди музыкалар язылган. Ул ис китәрлек бер күренеш ул. И шуның инде дөресен әйткәндә сезнең уйнавыгыз, башка шундый даһи артистларның шушыны уйнавы, Туфан агайның шуны язуы, ул үзе бер бәхет барыбыз өчен дә. Бәхет, бәхет ни өчен ул һәр көн кабатлана торган әйбер түгел. Һәр көн кабатлана торган әйбер түгел. Әле мин аны дөресен генә әйткәндә, хәзер инде Аллага шөкер бит. Болгарны җырып чыктык, бер җырып чыгабыз инде. Бөтен дөньяга таныттык бит инде. Менә бу 12 ел, 12 ел чорында без Болгар белән шөгыльләндек, сезнең күз алдында. Инде мин аны дөресен әйткәндә, алданрак президентлыктан үземнең китәсем килүе дә шул иде. Менә шушы катламнарны күтәреп булмас микән дип тарихи катламнарны. Менә инде сезнең алда мин башкача сүз әйтә алмыйм. Мин аны әйтмәс, әйтмәс тә идем. Бу бит бик зур җиңү булды безнең. Бик зур җиңү булды. Мин моны кайчагында уйлыйм, бу нигә теге гасырларга бер генә мәртәбә була торган әйбер дигән. Ирекле рәвештә ислам динен үзебезнең республикада бөтен дөнья алдында таныту, ул дөресен генә әйткәндә, сез тарихны барыбыз да яхшы беләбез, безнең канлы тарихыбыз. Ул бигрәк тә бу мәсьәлә буенча динне ирекле рәвештә кабул итү, шундый ирекле рәвештә Владимир Владимирович Путинга да рәхмәтләр әйтәсе, әйтәсе килә. Чөнки хөкүмәт аны бәйрәм иттереп бөтен дөньяга таныттык бит. 1100 еллыгын ислам диненең кабул итүне ул тарихка кереп калды. Бу менә инде ничек дип әйтим, Аллага шөкер, шушы эш белән шөгыльләнгән кешеләр монда басып торалар. Үзе бер зур бәхет ул. Үзе бер зур бәхет ул. Каян килер иде ул? Менә шушы эш башланып, шушындый җегетләр табылып, шушындый командалар, археологлар мал. Безнең бөтен структура хәзер, дөресен генә әйткәндә, бар. Нинди генә зур эшләргә тотынсак та. Но бит бу дөнья күләмендә хәзерге вакытта күрсәтелде. Ислам дине ирекле рәвештә Татарстан җирлегендә, Болгарда кабул ителгән бөтен дөнья кайсы яктан гына карама, чөнки без инде ЮНЕСКОның хәзер бөтен тәртибен белеп эшли торган җегетләр, ул шушы барлыкка килде. Барлыкка килде. Менә без сезнең белән утырабыз бүген шушы мизгелне үзебезнең баштан, үзебезне уйлап, менә чикерү бу, кичерү, үзебезнең баштан кичерү дигән нәрсә бу. Бу Булмас иде менә. Ничектер Аллаһы Тәгалә кушып, шул чагында президент эше бетмәс, башкасы бетмәс диеп, эшләнәсе эшләнгән, күп эшләнгән диеп, башка килеп, менә шушы эшкә тотыну, 12 ел элек менә аңа тотынган идек. Талгат Таҗетдинга, башка дин әһелләребезгә, күп кешеләргә, үзебезнең республика җитәкчеләренә барысына да рәхмәт. Менә шушыны без җырып чыктык бит. Бу бит уйламасаң гына, уйлап карамасаң гына тирәннән. Бу башка килә торган әйбер түгел. Мин аны менә чын күңелдән әйтәм. Әйтәм, Аллаһ Тәгалә шушыны күрәсең кушкан инде. Шушылай булырга тиеш диеп. Ирекле рәвештә бит кабул ителде. Ирекле рәвештә. Мин моны ни өчен әйтәм? Тынычланып калмаска. Әле менә хәзер башланып китте сезнең бик матур юбилеегыз. Менә бик матур сез аны башлап җибәрдегез. Әле форма яхшы. Хәзер безгә бу мәсьәләне, Болгар мәсьәләсен инде ул дөньяга танытканбыз икән, без моның тирәнәйтергә тиеш. Тирәнәйтергә тиеш. Ул көн саен була торган әйбер түгел. Моны без инде сеңдереп, күңелгә сеңдереп, яңадан мәңгегә кабатланмаслык булырга тиеш бу, бу мәсьәләләр. Менә шушылай исбат ителде. Ислам диненең кайдан килүе, ничек килеп чыгуы, ничек барлыкка килүе. Бу шул чаклы зур, мин әйтер идем, казаныш. Аны әле мин ни өчен әйтәм? Менә шундый шулай иттереп сөйләшергә мөмкинлек булмаган иде. Әле бит бик шушы арада эшләнде бит инде бу эшләр. Бөтен, бөтен ягы килгән. ЮНЕСКО аша да узды. Инде мин аның тәртибен беләм, тәртибен белмәсәм, алай дип әйтмәс идем. Алай дип әйтмәсәк, без аңа тотынмаган да булыр идек. Шуңа күрә күпме хәзер мөселманнар килә. Күпме мөселманнар килә. Талгат Таҗетдингә инде баш иеп, күпме рәхмәтләр әйтергә кирәк. Ул беренчеләрдән булып йөри башлады. Монда Минтимер Шәрипович тотынсак, без моны җырып чыга алабыз диеп. Менә аның тарихы да шундый. Җырып чыгабыз без моны. Чөнки дөреслеге бездә диеп. Менә әле әле мондый формада мин моны аңлатканым да юк иде. Ну, менә көннәре шундый, дөресен әйткәндә, бу теге сезнең юбилей көннәре менә шундый данлыклы көннәрдә уза. Менә Ходай үзе шушылай кушкан кебек иттереп уза. Безнең хәзер иң дөресе хәзер иң, иң дөрес эшебез Болгар мәсьәләсен мәңгеләштерү. Икенче кат бәлкем буладыр инде. Ну, моны хәзер мәңгеләштерергә кирәк. Мәңгеләшү, мәңгеләштерү юлларын без беләбез. Безнең хәзер бик яхшы командаларыбыз бар, археологлармы, тикшерүчеләрме, шәп командалар бар безнең хәзер. Бөтен эшне белеп, ЮНЕСКОның бөтен күрсәтмәләрен аңлап, эшкә ашыра торган егетләребез, кызларыбыз бар. Мин моны ни өчен сөйлим, әле беренче мәртәбә сөйлим мин бу турыда. Беренче мәртәбә, чөнки шушындый мөмкинлек хәзерге вакытта безнең ачылды. Менә эшне башладык. Хәзер Свияжский белән Болгарга ел саен килә 600 мең турист. 600 мең турист. Мына әле кайбер инде әле сез гел белмәгән яклары бар. Болгарга бик хәзер халыкны тартыла. Бөтен Рәсәйдә и татарлар кайда яшәячәк, алар тартылачак. Минем анда шигем юк. Безнең хәзер иң мөһиме Болгарда шартлар тудыру. Менә хәзерге вакытта гостиница бар дибез. Гостиница бар дибез. Ул гостиница бик кыйммәт. Теге без ул чаклы кеше булыр дип уйламаган идек. Анда анда хәзер кыйммәт тә и кеше дә әз йөри. Чабыгыз, чап, кул, дөрес чабасыз, икебезгә дә безнең бер яшь. Мин, мин бөтен яшьләрне биреп чыгып китәм моңа. А? Ничек? Җыр? Юк әле. Мин әйт, әйтеп бетерәсем килә, чын күңелемнән. Сезнең алда бит, сезнең алга килеп баскан бит без, без җаваплы бит. Ни өчен әйтәм? Менә Аллага шөкер, хәзер башлыйбыз яңа гостиница төзергә Болгарда. Ул ул гостиница киләсе елга киләсе елга әйбәт кенә менә инде вакытында вакыты дип инде быел башласак, киләсе елга без аны төзеп бетерсәк, Алла бирсә. Без аны без аны ни өчен әйтәм? Русча әйтсәң, теге доступный гостиница булырга тиеш. Бәһасе арзанрак булырга тиеш. Аннан болай кешеләр балалары белән, семьялары белән килә торган булырга тиеш. Балаларын, семьяларын менә килеп, урнашып, күпме яшәргә телиләр, гел буш булмый ул. Түләргә туры килер, но хәзерге кебек түгел. Менә шул якларын шул якларын карарга хәзер безгә. Моны бу эшне киңәйтергә кирәк безгә. Моны былай гына ярты юлда калдырырга ярамый. Ярты юлда калдыра торган эш түгел. Халыкка бөтен мөмкинлек булачак. Алла бирсә, метеорлар җибәреп, инде ул, ул аның өстендә эш хәзерге вакытта бара. Шулай ук бөтен мөмкинлекне ачырга халыкка килсеннәр, карасыннар, Татарстаннан гына түгел, кайда яшиләр татар милләте кешеләре. Аны шулай эшләргә ул шулай уйланган да инде безнең. Ну бит бара тора бара теге конкуренция бара, халык күбәя. Но булсын, күпме бар халык, шуны хәленнән килерлек иттереп без моны оештыруда эшләр. Менә бу бик зур эш булачак бу. Аның бит Әле Шулай иттереп без Болгарны менә шулай иттереп аякка бастырырга тиешбез. Аякка бастырырга. Ул безнең изге җиребез. Изге җиребез. Менә Как, как? Мине котлап җыр җырларга кушалар сезгә. Мин җырлый белмим. Шунысын әйтергә Шунысын әйтеп калам. Чын күлемнән. Хәзер даже шундый эшләргә дә тотындык. Чынлап шундый эшләргә хәзер Болгарның Болгарның бөтен эчтәлеген Юк, кул чабып кына сез мине куа алмыйсыз. Болгар озакка китте диләр. Беләм мин шулай киткәнен. Болгар озакка китте диләр, ә мин Болгар турында сөйлисем килә әле. Ни өчен әйтәм, әле сез дә белмисез бусын. Юк, ә, Әле ул да белми берсен. Ни өчен әйтәм мин? Без хәзерге вакытта, без хәзерге вакытта Болгар темасына мультфильм эшли башладык үзе. Ул кешеләр балалары белән килгәчтен, ниткәчтен, значит, урнашкачтын, гостиницаларга, ниләргә Алла бирсә. А? Алмагачларын сорыйлар. Парлапмы? Юк, моны, моны сез белеп торырга тиеш, мин шуңа гына әйттем. Күптән, күптән сөйләш, күптән сөйләшкәнебез юк. Ә кая гармун? Акапелла. Эй, алмагачлары, сайрый сандугачлары. Сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Эй, алмагачлары сагындыра башлады. Сайрый, сайрый, сайрый сагындыра башлады. Яшь киленнәр эштән кайта Берлинны алган кебек Бианалар бала карый Да, очень приятно. Э, чем мы обязаны вам? Э, мы когда встречались э, с Шараф Рашидовичем, разговор такой был, что вот сейчас актеров уезжают на самолете, чтобы никаких заминок не было. Он сказал, все будет так. А там говорят, что народу мало вечерним рейсом. Ну, это в целях экономии, наверное, диләр инде. Мин әйтәм, бу экономия ничего не означает. У нас актеры едут на съемки, киносъемки. Киносъемка дорогая штука. Так что тогда подождите немного. Как вас найти? Я сейчас ухожу в город. А кого оставляете? Народный артист Равиль Шарафиев. Ярар, шулай булды. Шарафиев калды инде, Илтазар Нурис гастрольләргә чыгып кайтып киткән инде ул. Шуннан бер 15-20 минуттан шалтыраталар. Равил Шарафиевны начальник аэровокзала. Нәрсә әйтермен икән дип килеп кергән, минем аван турында белсәләр, әгәр дә булдан сөйләшмәгәннәре булса, нәрсә дип җавап бирермен дип кердем инде. Шуннан бер таза гына үзбәк баш иеп мине торып каршы алды. Извините, ди, это самолетларның теге хәле юграк иде инде. Через несколько минут вы начнется, ди. Ни башлана инде. Хәзер башлана һәм бер кешене чакырып кертте. Менә бу кеше сезнең очыш өчен җавап бирә диде. Ай, чыгып киттем. Тиз генә тегендә башланды регистрация. 6 кеше җыелдык без. Анда бер 25-30 кеше бар, качып беттеләр аларга. Мин әйткән, әйдәгез очыртабыз, дибез болай тора. Шуннан что это уже мало, тагын бер 7 кеше килде. Шуңа әле ул җитмәсә, Рузия Мөтәллигуллинаның Үзбәк Ташкентта туганнары бар, төяп җибәргәннәр моңа яшелчә, җиләк-җимешләр. Моның җиләк-җимешләренә түләргә акчасы юк. Җитми. Шунда мин әйтәм, миңа языгыз, минем кечкенә генә портфельгә күп йөртмим мин. Аңа яздык, тагын калды. Шуннан берәү килә, мин әйтәм, вы куда? В Казань. Вот у нас еще человек, на его запишите, все. Это же не ваш, мин әйтәм, наш. Наш булды, тегенең Рузиянең калган товары тегенекенә күчте. Шулай итеп, 3 салонлы самолетта 7 кеше Казанга кайттык. Тагын бер генә сөйлим. Тагын менә монысы кечкенәсен генә сөйлим. Бер елны 60 еллар башында уртасында инде Мәскәүгә киттем, сагынган идем, шунда укып кайткан бит. Бер заман Махатта бара Моссовет спектакле. Геннадий Бортников дигән артист мин ярата торган уйный Судьба клоуна дигән әйберне бик карыйсы килә иде. Бардым театрга. Билет юк. Билет юк нишләргә? Карыйм монда тамашачылар керә торган җирдә холлда тәрәз ачык. Мин әйтәм, шуннан керермен, ләкин әле халык керә башламаган, керсәң күрәләр. Киттем дә, мин әйтәм, нидән кереп карыйм. Анда Моссовет театры уйный бит, нидә, МХАТ театрында. Аның бит нидәге дежур кешеләр аларны белми, кем ул артистлар. Хәзер мин монда теге служебный хаттан килдем дә, бер хатын утыра, Добрый вечер, здрасте, здрасте, здрасте дип торып калды да, мин кереп киттем бер ишектән. Сәхнәгә килеп чыктым, сәхнәгә килсәм, анда Бортников белән театрның баш режиссеры Завадский сөйләшеп торалар. Мин алар белән дә исәнләштем дә, төшеп киттем залга. Алар да бит белми бу театрда кемнәр барын. Шулай иттереп бу спектакльне карадым. Менә дигән спектакль, Бортников шады. Ары икенче көнгә калдым. Икенче көнне Таганка театры бик популяр иде ул вакытта, Таганка театрына киттем. Таганка театрына киттем. Керәм, шулай сорыйм, мәсәлән, Казаннан килгән артист, бер урын гына табыгыз инде, бер урын түгел, ярты урын да юк диләр. Баш администратор. Шуннан әллә Исаак Израилевич, әллә Израиль Исаакович инде ул. Шуны хәтерләп чыгып киттем мин, юк. Бардым да хәзер теге тамашачы керә торган җиргә керәм. Билет тикшерүчегә мин әйтәм, Исаак Израилевич сказал, пройдите мне. Нет, она обычно так не делает, он записку дает, ди. Мин әйтәм, ничего не дал, говорит, пройдите. Моннан мин иштән кереп кенә барадыр идем. Теге Израиль Исакович килеп чыкты да, я ж вам сказал, что нет билетов. Шуннан бу юлы борылдым да чыгып киттем. Кая барырга? Шуннан Таганка театрыннан Пушкин площадьда анда теге таксилар йөри икән, күп кеше төяп йөри торган бер такси. Шуңа утырып киттем. Анда театр артистлар йорты бар. Мин әйтәм, ресторанда утырып чыгыйм дип. Ресторанга керсәм, ресторанда рәхәтләнеп теге кунак нитеп утыра Бортников. Геннадий, кичә уйнаган. Менә миңа әйбәт булды, инде аңа комплиментлар әйттем, яратканымны белдердем. Салып утыралар иде, но ни кызганыч, аларның салып утыруы күпкәрәк киткән. Бортников кызганычка каршы салу аркасында иртәрәк киткән гаҗәеп талантлы артист иде. Менә бит, Рауль абый. Менә. Кайчандыр сез кемнедер күрергә теләп ашкынып йөргәнсез. Хәзер инде үзегезне күрергә теләүчеләр бихисап. Малый МХАТ театрларын сез бик еш искә аласыз. Сез аларга мөкибән. Әмма бүгенге көндә сез аларның үзләрен дә таң калдырырлык итеп классикларыбызның шигырьләрен укыйсыз бит. Мөмкинме? Хәзер. Әйе, хәзер кыска гына әйтеп китәм, кысканы гына. Мин гадәттә сатира яратам. Юморын да яратам, сатирасы төшлерәк бит инде аның. Гамил Афзалның әсәрләрен. Менә бер әсәрен укып китим әле. Тун астында кыюлык дип атала. Башны саклыйм диеп, тунны тартам. Исән булсын димен баш кына. Үз кыюлыгымнан куркып ятам. Кыюлыкка йөрәк ашкына. Минме димен, миндәй егетләрнең дөньяда юк әле булганы. Власть кына миңа тоттырсыннар, дер селкетер идем дөньяны. Гел турыдан ярып торыр идем, теге буны тотмыйм бер грамм. Рульне мин бик шәп борыр идем. Эш хәтәр шул. Бик куркып торам. Җыелышларда кулга кәгазь тотып, сикереп торып тәнкыйть итәр идем. Трибунада утлар, сулар йотып, бюрократның җенен тетәр идем. Квартира аласы бар. Бирәм диләр. Ихтирамым сезгә тирән диләр. Тәнкыйть сүзен әйтми каласың. Әдәп бар бит, кая барасың? Җыелышларда бик тәүфыйклы гына бер кырыйда посып утырам. Миннән генә калмаган бу урам, миннән соң да шаулар бу урам. Эш хәтәр шул. Бик куркып торам. утырам. Премиядән коры калуың бар. Бөтен кеше көрәп алганда. Ялгыш фикер әйтеп януың бар. Бүре бар бит әле урманда. Әтәчләнеп канат кагырсың да. Башкаеңа бәла алырсың. Үзең теләп гариза язырсың. Ә язмыйча, кая барырсың? Пенсионерларның эше җайлы. Шаулыйлар да алар, даулыйлар. Тәнкыйть өчен кыскан абзыйлар пенсиягә тия алмыйлар. Пенсиягә чыккач, Алла бирса, алга таба кыю барырмын. Тыныч күңел белән тыныч кесә, дөреслекне ярып салырмын. Ә хәзергә тун астында ятып, теткәлә дә брат, типкәлә. Үз алдында якты чырай катып, җизни диеп эндәш, эткә дә. Афәрин, Равил абый, афәрин. Минем улым, ул бәләкәй чакта телевидениедә минем җиде баланың берсен уйнаган егет. Менә хәзер зур кеше. Уңышлар. Равил абый, сезгә кунак. Бер генә мизгелгә, бер генә мизгелгә тигез буласы килә. Минем дусларның, гомумән артистларның дусты, гаҗәеп ачык күңелле, саф күңелле егет һәм Театрга калдырсам ярый. Ролевая хәзер сезне Качалов исемендәге Казан академия Рус зур драма театры тәбрикли. Сәхнәдә Татарстанның халык артисты Илья Славутский. Когда простым и нежным взором ласкаешь ты меня, мой друг, необычайный, цветным узором земля и небо вспыхивают вдруг. Веселье час и боль разлуки готов делить с тобой всегда. Давай пожмем друг другу руки и в дальний путь на долгие года. Мы так близки, что слов не нужно, чтоб повторять друг другу вновь, что наша нежность и наша дружба сильнее страсти, больше, чем любовь. Веселье час придет к нам снова, вернешься ты. И вот тогда, тогда дадим друг другу слово, что будем вместе, вместе навсегда. Дорогой, дорогой Равиль Шагович, я поздравляю вас. Я так рад сегодня быть с вами. Здоровья, здоровья, и еще здоровья на долгие, на долгие-долгие года. Да? Веселье час и боль разлуки готов делить с тобой всегда. Давай пожмем друг другу руки и в дальний путь на долгие года. Веселье час придет к нам снова, вернешься ты. И вот тогда, да, тогда дадим друг другу слово, что будем вместе, вместе навсегда. Что будем вместе, вместе. всегда. Илья Славутский. Равиль Шигапович, дорогой, многоуважаемый, замечательный. Я сегодня очень счастлив, я рад и горд. Мне выпала такая честь поздравлять вас. Сегодня очень много сказано замечательных слов в ваш адрес. И все правда, кроме одного. Там на фронтоне театра висит афиша. Равиль Шарафеев, 85. Неправда. Это неправда. Не может этого быть. Это не так. Вы согласны со мной? Сказать, что этому молодому, стройному, светлому, веселому, с замечательным чувством юмора человеку 85, это неправда. 35, может быть, верю. Может быть, 36, но никак не больше. Как-как? Я тоже так считаю, абсолютно верно. Поразительно замечательный артист, светлый, улыбающийся, с прекрасным чувством юмора, неравнодушный, что очень важно в нашей профессии. Потому что куда бы ни пришел, на выставку, на премьеру, на какой-нибудь вечер, всегда Равиль Шигапович здесь, и всегда великое счастье видеть его. Давайте так договоримся. Значит, я прихожу на столетний к вам юбилей, и дальше, и дальше. Я буду уже немножко так вот старенький приходить, а вы будете также быть молоды, бодры, веселы и красивы. Сказка! Сказка! Обнимаю, любим. Поклон и поздравления от Казанского академического русского большого драматического театра имени Качалова. Спасибо, дорогие зрители. Это один из семьи театральной. Они трое служат нашему театру. Здоровья им, успехов. Спасибо. Спасибо. Я его очень люблю. Илью. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо. С юбилеем. С юбилеем. Ой, я забыл, конечно. Вот мне говорили, я забыл. И вот конвертик, да. Да, это конвертик от театра. Спасибо большое, Илья. Большое спасибо. Равил абый, инде үзегез теләгәнчә сценарийга карамыйча гына сорыйсым килә. Менә хәзерге минутта җаныгыз нәрсә тели? Абау, алай ук дип сорама инде син. Нинди номерны хәзер күрәсегез килә диген? Мимино, Мимино дигән фильмда Кикабидзе нәрсә ди әле? Лариса Ивановну хочу. Мин үземнең гаиләм дусты, яраткан җырчым Венера Ганиеваны ишетәсе килә. Теләгегезне үтибез, Рауль абый. Сәхнәдә Татарстанның һәм Россиянең халык артисткасы, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Венера Ганиева. Кыр казлары оча җырлап, Кайтаваздай тынлык ярып. Юл алалар еракларга, Югалалар офыкларга. Кыйгак, кыйгак, Алар киткән якка карап, Йорт казлары канат кагып, Омтылганда болытларга Бәреләләр кыекларга. Кыйгак, кыйгак, Төшү белән килеп җиргә, Каурыйларын чәчеп җилгә. Кыңгырашып Мине һәрвакыт җылата торган. Без хатын белән бергә җылыйбыз бу җырны тагын да. Әй, җылау ул чистарта кешене. Рәхмәт. Бу чәчәкләр миннән. А, малай. Син әллә кем сыман. Хәерле кич. Хөрмәтле тамашачылар, дуслар, мөхтәрәм кунаклар. Мин сезне, барыгызны да, халкымны тәбрик итәм Равил абыйның 85 яшьлек юбилее белән. Ул безнең бердәнбер кабатланмас, зыялы, зәвыклы, шушы данлыклы театрның тугры артисты һәм шулай ук ул безнең опера балет театрының зур дусты. Һәрбер опера, балет спектакльләренә йөри, премьерларны калдырмый. Нуриев фестивале, Шаляпин фестивале дисеңме? Менә бу бит инде зыялылыкның, зәвыклыкның бер күрсәткече, зур ар, арткы аргы ягына чыккан ди. Һәм минем өчен шушында чыгыш ясау зур дәрәҗә. Бу да зәвыклыкның, зыялы, зыялыкның күрсәткече. Бәйрәм белән, Раил абый, озак яшә, яме. Тамашачыларга, халкыбызга бүләк ит тагын күп-күп юбилейлар. Яме. Мондый зурысын күтәрә алмассың, менә. Кайсыларын, кайсысын сайлыйсың? Кайсысын аласың? Менә монысын. Монысынмы? Менә. Кайтканда җиңелрәк булыр. Монысын үзебез алып кайтырбыз. Яра. Рәхмәт. Рауль абый. Рауль абый, хәзер сезне Татарстанның ат казанган артисты Марсель Вагыйзов тәбрик итә. Рәхим итегез. Ассаламу алейкум, Рауль абый. Бәйрәм белән. Хәерле кич, Казан! Кулда тальян гармун, күңел тулы җыр-моң. Безнең яшьлек сөю җырында уйнап торса тальян, бик күңелле дөнья. Татар моңы тальян гармунда. Уйнап торса тальян, бик күңелле дөнья. Татар моңы тальян гармунда. Гөрләп торсын авыл, күтәрелсен давыл. Дуслар таный безнең тавышны. Киләчәкне көтеп, үткәнгә утыртып, яңгыратыйк барлык сагышны. Киләчәкне көтеп, үткәнгә утыртып, таратыйкшы сары сагышны. Киләсе күпме синең өчен махсус. Үтә айлар, еллар, бигрәк матур кызлар. Картаймыйк без ничек булса да. Язып куйдык ташка, мәхәббәттән башка хәзинә юк безгә дөньяда. Язып куйдык ташка, мәхәббәттән башка хәзинә юк безгә дөньяда. Исәнлек, саулык, бәхет, шатлык, Равил абый. Һәрвакытта безне әле сөендереп озын озак еллар матур итеп яшәргә язсын. Бәйрәмең котлы булсын. Исәнлектә, саулыкта тагын очрашыйк. Алар хәлләр булсын. Hey! Бергәләп җырлыйбыз киләсе куплетны. Кулда тальян гармун, Күңел тулы җырымың Сезнең яшьлек сөю җырында Уйнап торса тальян Бик күңелле дөньям Татар моңы тальян гармунда Уйнап торса тальян Бик күңелле дөньям Татар моңы тальян гармунда Татар моңы тальян гармунда Татар моңы тальян гармунда Марсель Вагыйзов! Кадерле дуслар, ул минем якташ шулай ук. Теләче, теләче бит син. Күрше якташ. Әйе, күрше, күрше якташ. Аннары мин аның җырлавын да яратам. Бер ел буе мин намазымны аның азанына укыдым. Һәм әле мин яраткан иң шәп азан әйтүче дип таныйм мин аны. Ул бәгырьгә үтеп керә. Анда иман керә аның азанына. Рәхмәт. Татарстанның ат казанган артисты Марсель Вагыйзов. Нәрсә бу? Нәрсә булды? Абау, бу ни? Тагын теге мистика нәрсәдер. Әйдә, яхшы чакта китик. Равил абый, син ачуланма, без киттек. Мин куркам. Ай!